Татмедианың Йомгаклау коллегиясында милли телләрдә масса күләм мәгълүмат чараларын саклау һәм үстерү өстенлекле бурыч итеп куелды. Узган ел басмаларның тиражы кимесә дә, аккаунтларда аудитория арткан. Масса күләм мәгълүмат чаралары эшчәнлегендәге яңаша караш һәм традициялар турында алдагы репортажда. Milli Kitapxana zалы Республика масса күләм мәгълүмат чараларының мәйданчыгына әйләнде. Хезмәттәшләр уңышлары белән уртаклаша. Татарстан авазы интернет радиосы bir ел эчендә бик күп тыңлаучыларны җыйды. Татар классикасын читтә дә тыңлыйлар. Татарстан авазы интернет радиосы проекты ачылышына 25 мартта тиздән 1 ел була. Шушы 1 ел эчендә без кулланучылардан, безнең аудиториядан уңай фикерләр ишеттек. Ул фикерләрне алар интернет кибетләрдә, App Store битләрендә һәм инде Google Play битләрендә калдыралар. Алар күбесенчә уңай. Безгә рәхмәт әйтәләр шушы элеккеге җырларны, ретро репертуарны халыкка җиткерүдә һәм гомумән Татарстан радиосының алтын фондын шулай халыкка чыгару өчен бик зур рәхмәтләр җиткерәләр. Туган телләрдә тыңлау, уку мөһим бурыч. Татмедиа коллегиясендә өстенлекле юнәлешләр билгеләнде. Мәгълүмат кырында милли мәгълүмат чараларының урыны киң булырга тиеш. Яңа проект башланды, ул Салаватиклар дип атала. Аның турында бүтән YouTube каналларда, интернет чыганакларда карый аласыз. Бик яхшы, файдалы, заманча контент. Төбәкләрдә чыккан милли телләрдәге басмалар татарларга һәм башка милләт вәкилләренә тарихи ватан белән бәйләнешне, татар мәдәниятен, гырыф-гадәтләрен сакларга, үстерергә ярдәм итә. Туган телләрне саклау мәсьәләсендә масса күләм мәгълүмат чараларының роле турында әйтми кала алмыйм. Телебезне, тарихи һәм мәдәни мирасны саклап калуда ярдәм итү Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның традицияларын арттыру сезнең төп бурычыгыз. Bunlar belirlenişi izlerge tiyеш түгел. Татарстан Республика халыклары телендәге масса күләм мәгълүмат чараларының саклап калуына түгел, үстерү дә мөһим. Социаль челтәрләрдән файдаланучыларны күбрәк хакимиятләрнең эшчәнлеге, социаль проблемалар, медицина кызыксындыра. Шулай ук мониторинг, традицион масса күләм мәгълүмат чараларының популярлыгы интернет ресурсларының аеруча зур булганда калуын күрсәтте. Укучы, тыңлаучы, тамашачы өчен эшләү, иң мөһиме журналист һөнәренең абруен саклап калу дип билгеләп үттеләр очрашуга иңбаксап. Алдынгыларны республика президенты исеменнән рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Бүләкләнүчеләр арасында Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе директоры Фирдус Гыймалдинов, аның урынбасары Дмитрий Фторов та бар. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.